Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Бүкілерсіз һәм күлдәвексез бысыйдагы проблемалы участокны ремонтлау төгәлләнде. Яңа елны автомобильчеләр ничек бәяләде? Ут юк, урамда йөрү куркыныч. Шәһәр халкы балаларының куркынычсызлыгы өчен борчыла. Теләгән һәркем татарча сөйләшергә өйрәнә. Чаллыда татар телен өйрәнү курслары эшен башлап җибәрде. Тулырак Эльвина Андрова сюжетында. Бүкілерсіз һәм күлдәвекләрсез Чаллыда бысый сәнәгать зонасына баручы Иске Сорман урамының 1,5 километр өлеше ремонтланды. Моннан тыш су урту станциясын һәм 12 яңгыр коесын яңарттылар. Шул рәвешле әлеге участокта су басу проблемасы хәл ителергә тиеш. Яңа юлны автомобильчеләр ничек бәяли, Лилия Гатина белеп кайтты. Иске Сорман урамында ремонт эшләре быел җәй башланды. Бу вакыт эчендә машиналар йөрү өлешен 4 юллык итеп киңәйттеләр, тротуарлар ясадылар. Ел буенда 75 яктырткыч багана һәм 7 яңа светофор урнаштырылды. Термопластиктан юл тамгасы төшерелде. Күп кенә автомобильчеләр яңартылган автомобиль юлын бәяләп өлгерде. Дорога стала лучше, пробок стало меньше, поэтому очень приятно, что дорогу сделали. Да, в принципе, нормально все сделали. Пробок нету сейчас, хоть поменьше. Двигаться можно аккуратно. Әлеге юл участок автомобильчеләр һәм Бысый районында урнашкан предприятие хезмәткәрләре тарафыннан даими тәнкыйть утына тотылды. Узган елның җәендә көчле яңгыр аркасында Иске Сорман урамында 900 мең квадрат метрлык күлләвек барлыкка килде. Транспорт хәрәкәте тукталды, предприятие хезмәткәрләре эшкә соңга калды, берничә автомобиль су астында калды. Әлеге проблеманы гадәттән тыш хәлләр министрлыгы ЮХИДИ һәм ПАТ хезмәткәрләре ярдәмендә хәл итәргә туры килде. Суны көн дәвамында суырттылар. Проектом было предусмотрено, что мы под мостом в самой болевой точке, а это самая низкая точка базы строительной индустрии, устроим дополнительные ливневые колодцы. Их здесь в конечном итоге 12 штук. Здесь мы сделали камеру наполнительную, то есть это промежуточная камера объемом в один железнодорожную цистерну, которая собирает воду, предварительно собирает воду при передаче в насос. Хәзер төзекләндерү эшләре калды. Барьер киртәләр урнаштырасы 87 яңа юл билгесе куярга кирәк. Барлык ремонт эшләренә 209 миллион сум тотылды. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Чаллыда 3000-гә якын кеше бурычлары аркасында Россиядән читкә чыгарга хокуклы түгел. 69 кеше әлеге сәбәп аркасында машина йөртү хокукыннан мәхрүм ителгән. Бу хакта суд приставлары федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Бурыч 10 мең сумнан артып киткән очракта кеше кара исемлеккә эләгергә мөмкин. Әҗәтләрнең булып булмавын суд приставлары хезмәте сайтында үз бурычларын турында бел бүлегендә тикшерергә мөмкин. Ут юк, урамда йөрү куркыныч. Чаллы-Тывы кайнар элемтәсенә яңа шәһәрнең 27, 28 һәм 29 комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Саратовтагы фаҗигадан соң бу хәл аеруча актуаль. 9 яшьлек кыз мәктәпкә барганда югала. Аның мәетен 2 көн үткәч гаражда табалар. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Сәгать көндезге 4 тирәсе якынлаша, урамда инде караңгы. Олимпийский спорт комплексы яндагы территория бөтенләй яктыртылмый. Орган залына баручы тротуарлар буеда әңгер-меңгер эчендә. Ә бу җирләр балалар күп йөри торган урыннар исемлегендә. Якын тирә комплекслардан тыш 27, 28 һәм 29 комплекслардан да балалар йөри. Шәһәр халкы балаларның куркынычсызлыгы өчен борчыла. Боимся, поэтому я провожаю, взрослые провожают своих детей. Вот я боюсь этого, мы уже пуганные, как можно сказать, что всегда за детей боимся. Ну, вообще мы сюда уже не первый год ходим, и вот ребенка постоянно приходится встречать. Здесь действительно всегда темно, очень много пьяни собирается, что летом, что зимой, и поэтому страшно ходить. Темнеет рано, дороги плохие, грязно. Со стороны 27-го вообще не пройти, там нет асфальтированной дороги. Караңгыда ялгыш егылып, төрле тән җәрәхәтләрен алырга мөмкин ди шәһәрдәшләр. Җәүлеләр юлларны ремонтлауны таләп итә. Горсвет МУП директоры Илшат Җиһаншин сүзләренә караганда, бу проблема турында алар белә. Әлеге участокны алар узган ел тикшергән. Сметная документация на этот участок, она тоже имеется, передана в исполнительный комитет с просьбой выделить дополнительное финансирование. Обычно в ноябре или в декабре месяце бывает распределение дополнительных средств. И надеюсь, что в этом году при наличии финансирования мы этот участок обустроим наружным освещением.
Финанслау булмаса, яктырткыч баганалары урнаштыручылары 2020 елга күтәреләчәк. Шул ук вакытта киләсе елда бу максатларга акча каралачак дип әйтергә дә бернинди гарантия юк. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакцияның кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-30-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ак мәчеттә татар теле курслары ачылды. Алар Татарстан Диния нәзарәте тарафыннан оештырыла. Уку 6 ай дәвам итәчәк, дәресләрне педагогия университетыннан тәҗрибәле тел галиме алып бара. Ак мәчеттәге татар теле дәресен безнең хәбәрчебез күреп кайтты. Ак мәчеттә татар теле курслары инде 3нче ел оештырыла. Рөстәм хәзрәт фикеренчә, бу чараның халыкка карата әһәмияте бик зур. Мәдәнияткә, тарихка бай татар милләтенең үзенчәлеген, телен, динен саклап калу максатларыннан алып барабыз бу курсларны, ди хәзрәт. Кем үзенең халкы белән горурлана, кем үзен татар дип саный, әлбәттә телен онытса да, телен кайтарырга кирәк, үзебезнең милләтне торгызырга кирәк. Әлбәттә бу һәрберебезнең өстебездәге бурычыбыз дип саныйм мин. Дәресләрне педагогия университетыннан тәҗрибәле тел галиме Ринал Хаҗиев алып бара. Узган уку елында Казан галимнәре бу курслар өчен махсус дәреслек чыгардылар. Ринал Хаҗиев әйтүенчә, укучылар һәм мөгаллимнәр тәкъдимнәрен искә алып, быел китапка төзәтмәләр кертелгән. Дәреслектә 5 төп тема карала. Укучылар исәнләшү, танышу, аралашу, ел фасыллары, вакыт, ислам этикеты, дини бәйрәмнәр һәм башка темалар белән бәйле лексиканы өйрәнәчәк. Безнең дәресләр күбрәк коммуникатив технологияләргә нигезләнеп алып барыла. Шул коммуникатив технологияләргә нигезләнгән булуы миңа калса шәкертләргә дә ошый. Алар инде күбрәк сөйләшергә, өйрәнергә теләп килгәннәр, теория өйрәнергә түгел. Яш буенча кысалар юк. Кичкенә балалардан алып өлкән яшьтәге шәһәрдәшләребезгә кадәр йөри. Укучылар арасында төрле милләт һәм дин вәкилләре бар. Мәсәлән, Наилә Камалова милләте буенча татар булса да, үз телен белми икән, аны өйрәнергә дип килгән хатын-кыз. Татарстанда яшәгәч, татар шәрәхәтләнеп аралашасы килә ди ул. Желание появилось учить, изучать татарский язык. Хочется говорить без акцента и с правильным произношением. Татар телендә сөйләшәбез, сөйләм телендә. Ләкин ул икәнемчә шул сөйләм теле генә. Минем монда теге ниятем өйрәнергә күбрәк әдәби телен. Курслар бушлай, аңа теләгән булган һәркем килә ала. Укулар һәр сишәмбе саен 19 сәгатьтә киләсе елның апрель ахырына кадәр барачак. Укырга теләүчеләр Ак мәчеткә мөрәҗәгать итә ала. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүген Чаллыда шәһәр территориясын җыештыру буенча өмә оештырылды. 98 гектар мәйдан яфрактан һәм күнкүреш калдыкларыннан чистартылды. 1750 төп агач һәм куак утыртылды. Санитар экологик айлык кысаларында барлыгы 13 меңгә якын үсенте утыртылган. Шәһәр территориясын җыештыру һәм яшелләндерү чараларында 392 оешмадан 4500дән артык кеше, 43 брендлек техника җәлеп ителде. Бүгенге менәшләр, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Тотальная распродажа осени в фирменном магазине Polaris в ТЦ Sunrise-City. Только 5 дней. С 24 по 28 октября скидка 50% на все товары бренда Polaris и 30% на все телевизоры. Не упусти свой шанс. Фестиваль молодого меда «Пасека Пегановых» с 21 по 27 октября в ДК «Камаза», город Набережные Челны. При покупке 1 килограмма меда 1 килограмм цветочного меда в подарок. 5-9 һәм 1. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9 һәм 1. Уникальная выставка «Парк живых бабочек». Более 100 крылатых красавиц летают вокруг вас. Ждем вас ежедневно в торговом центре «Палитра». 3-й этаж.